Җәйнең гүзәл кичен тагын да матурайтыр өчен, миннән сиңа сәлам тапшыруы Николаевка районы Зур Чиркли авылына котлау сәламе юллый. Бүген үзенең матур 30 яшьлек юбилейлы туган көнен батыр ир-ат Ернеев Ринат Иркенович каршылый. Тантаналы гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән яраткан тормыш иптәше Лилия, кызы Денишка, әти-әнисе Илдар гаиләсе белән, әбисе һәм кайнана-кайнатасы котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Алтыным минем. Әле ярый сине әти-әни 30 ел элек якты дөньяга тудырган. Бар көчләрен куеп, шын ир-ат итеп тәрбияләп үстереп, Хак Тәгалә сине үземнең юлымда очратырга мөмкинлек биргән. Ринатым, бүген синең дәртле яшьлек илендәге матур юбилеең. Күпләре бу мизгелләрне гомер шаулаган чак диләр. Җан ярым минем, күкләрдән бирелгән олы мәхәббәтем. Без синең белән матур гаиләбезне корып җибәреп, әкрен генә тормыш юлы буйлап атлыйбыз. Бер генә мизгелгә дә сине яр итеп сайлавыма үкенгәнем юк. Син ышанычлы ир, татлы кызыбыз Денишкабыз өчен бик ягымлы яратучан әтидә. Әле алда көткән, бергә үрелеп барасы юлыбызда мин шиксез синең яннарыңда бәхетле булачакмын. Рәхмәт сиңа, матур көннәрем, җылылык тулы төннәрем өчен. Уртак хыялларыбыз чынга ашып, алда да бер-беребезне яратып кына яшәсә идек. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм, акыллым. Минем тормыш иптәшемнең туган көне бит бүген. Иң беренче тиешле мин әйтергә котлау сүзен. Теләкләрем күп әйтергә, бул син гел дә ягымлы, йылмай гына күрсәң әгәр минем усал чагымны. Мин болай бит, тик яратып әйткән булам шелтәләп, күзләр тимәсен дип кенә, тиргәмим бер дә теләп. Телим Ринатым сиңа сәламәтлек, ак бәхетләр күп итеп, шатлык сөенечләр килсен, уңышлар торсын көтеп. Озын гомер телим сиңа, көннәрнең кояшлысын, төннәреңдә насыйп булсын күрү айның яктысын. Ә без, мин дә, якыннар да яратабыз үзеңне. Туган көнең котлы булсын, дип тәмамлыйм сүземне. Хөрмәтле Ринат Иркенович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.